килгән агай шәҗәрәне ядып бирде миңа. Был татар. Шунан был татар бу нисек татар? Был инде менә ул агай ядып калдырганса 70-80 елларда Арслан мулла сукындырудан касып Казандан Өргөн дигән авылга килеп утырган. Өргөндә менә хәзер минем улым яшәй. Шул авылга килеп утырган, анда язган инде нисек матур булган, Сөембикә мәсете матур булган, мин агайның һезгә язганын гына әйтәм. Ул әйтә инде булай ди. Кемдер сукындырылган татарлар, алар керәшендәр. Именно сукынудан касып килгән нәйләр татарлар, уже типтәрләр. Типтәр түгел, типтәриләр. Потому что менә әле шул Өргөн тирәһендә бер Ахмадулла дигән кем булды әле ул? Ахмадулла дигән бабай булды аны якта. Шул һөйләй торгайны, шул Өргөн ярына тегеп торып, халыкты сукындырырга әйткәс, тибегетләренә дип сукынмаган биреп баш бирмәгәннәр дип. И шуннан бит инде менә шул әле Рауф Насыйровның тарихы буенча бу башкортларның, исконный ерләре дип әйтәйек инде булган. Восстаниелар бик күтәрелгән инде, бүтән ниләр менә шуннан үткән. Вис бүтән ялдаш шуннан үткән. И менә шу Кунакбай авылыгына 3 тапкыр яндырылган тилгән һәргә мин еще бер китап тәкъдим итәм. Нигъмәт Зөлкарнаев. Вот ана шунда язылган. Кунакбай авылы 3 тапкыр яндырылган. Шуннан адактан улар һаман да баш алмагас, карателдәр килеп, бүтән халыкты һөргәндәр и күсеп килгәндәр монда. Ана Илтабандың икенче исеме Степановка. Унда сугыштар күп булган. Әле унда теге менә хугышныйын карасагыз, үлгән русский кешеләр байтаганда. Русский түгел инде, сугыштар тәйли. Шул Арслан мулланың нәһе кабере бар. Барлыкка. Берничә еллык ядыула бар тиләр инде. Ул вообще юлдан ситтә утыра. Был агай безгә полный шәҗәрәне ядып калдырган. Арслан мулланың 4нче буынынан минем өләсәем китә. Исконный халык бик калмаган монда. Хәзер инде без үзебезне менә мин татар китеп язылганмын. Минем кадагым иде сыгылдык, ул башкорт. Әле менә Рауф Насыйровның китабында 11 генә типтәр авылы бар. Типтәр булсак та менә мин кап-кара башкортка бардым, Баймак башкортына балаларым башкорт язылган. Без шулай хәзер бу талы биттек. Шуннан ише шуныһы типтәр менә телен үзгәртә. Мин шуны охшатмайм. Мин башкортка бардым, башкортча һөйләшеп алдым да киттем. Менә безнең авылда менә хәзер берәү килергә тиеш, бер 3 татар апай бар. Бер вакытта ла улар телен ташламай. Безнең халык машул күсеп килгәне шуннан да беленә. Улар теге шундый ней менән инде. Мин шул Арслан мулланың аның ней шәҗәрәһе бик зур. Машында ярты авылдан да күп инде. Ана шуңа күрә менә шундый ниләр булган инде. Шулай булдылар. Хәзер без әйтәм бит, без буталы биркәнбез. Без хәзер күбе уже башкорт. Балаларым башкортча һөйләшәм инде хәзер башкортча. Атакта бер типтәр сайынык әле менә типтәр топонимикаһы буенча теле буенча Уфала бер как раз машул юбилярша апайның кызы диссертация яклай. Килеп мине типтәрсә һөйләштереп, безнең инде юла нәмәләр булган ядып алып китте. Biz кына Шамсудинова Гөлгүнә. Исеме. Хәлә ул теге нидә аспирантурала, ул теге досентмы, кандидатмы белмәйм. Ал монда килеп миннән дә интервью. Миннән дә алдым. Миннән дә. Юлалар бар сезнең үзегезнеке. Үзенчә бар инде. Ашсызды сорана нисек без ашсыз юнәтәбез. Безнең бит инде сахар Сулдактар тип мен инде бер исемдә сулдактар тип мен шулай дип әйе.